туристлар турында сөйлей торган булсак, бер наблюдать итәбез, 3-4 елдан бери көбәя башлады безгә туристлар. Кызыга башладылар. В том числе чит мәмләкәтләрдән дә киләләр. Особенно бик кызыккан туристлар Китайский Народный Республикадан була. А так Германиядан килгәннәр дә булды, Англиядан да булды килгәннәр. Кызыгалар, карыйлар тарихыбызны, историяны, Ленинның торган җирләрен, әтисенең, әнисенең историясын. И элек, конечно, 90-нчы елларда әзәйгән иде поток туристов. Хәзер менә 3-4 елдан бери уже көбәя башлады. Ну, бу инде исторический тарих җир булгач, шуның өчен барыбер кызыка торган кешеләр көбәя бара. Менә хәзер безнең проблемалар турында сөйли торган булсак, безнең бик зур проблема отопление турысында иде. Әзрәк неудобстволар була иде кыш көннәрдә, салкын көннәрдә. Хәзер менә Аллаһка шөкер, президентның ярдәме белән, Министерство культуры ярдәме белән быел безгә менә газовое отопление үткәзделәр. Үзегез кирип чыктыгыз, хәзер күрәсез, что условиялар әйбәт. Моннан соң планда бар, полностью безгә килде үткән еллар комиссия. Бик күп кешеләр килеп китте. Правительстводан килделәр, президентский аппараттан килделәр. И сүз бара уже полностью менә бу ике исторический тарих зданиялар реставрация ясарга, ремонт-реставрационный вопросы итәргә. Шуның өчен ул тоже, значит, безнең правительственның контролендә. Мин үзем лично бер 4-5 мәртәбә хатлар яздым Министерство культурага. Безнең министр поддержать итте безне. И алар үзләре президентский аппаратка чыктылар, аннан соң хатлар яздылар правительствога. И вот беренче этап по решению шул вопрос буенча хәзер газовое отопление булды. Икенче этап инде реставрационный ремонтный работалар көтәбез. Но монда эш, конечно, бик күбәергә тиеш, потому что Союз вакытынан бери бер нәрсә монда каралмаган иде. Как будто бы Союз булмагач, ленинский идеология булмагач, уже как бы интерес югалган иде кешеләрдә. А хәзер менә бүгенге көнгә уже все-таки тагын кайталап әйтәм, что тарих җире булгач, кызыка торган кешеләр бик күп. Бу җирне обязательно реставрация итеп, матур итеп, урынына җай-җайына китереп, без эшләргә теләчәгебез бар. Киләчәктә. Качанрак реставрация башланачак? Ну, минем белешем буенча, мин үзем кызыгам, шалтыратам, сөйләшәм, хатлар язышабыз, помощник президент Балцова Олеся Александровна белән сөйләшәбез. Намечается 2нче елга поэтапно. Прям үзем контрольдә тотып йөрим, үзем дә кызыктым мин. Кемнең анда контрольда, алар миңа шулай төшендереп бирделәр, что ваш вопрос с контроля не снят, он будет все равно на контроле. Будем просто решение такое идет, что финансирование будет поэтапно, потому что монда все-таки бик күп затратлар китергә тиеш. Где-то в расчете смета тезмәдек, ну примерно изыскательские работы, комиссиялар килде, причем килделәр теге кешеләр, которые Свияжскийда эшләделәр, Булгарда эшләгәннәр. Аларның расчеты буенча где-то 40 миллионга где-то должны реставрационный работы эшләргә. Менә бу ике зданиегә. Потому что күп җирләре, чирегән җирләре бар, фундаментларны кергәндә күргәндерсез, ремонтный отопление ясагач, әзрәк анда реконструкция булгач, бозылган җирләр булды, шуларны төзәтергә кирәк, печләрне. В общем, эш бик күп монда. И аннан, помимо этого, полностью весь ландшафт, благоустройство территории ясарга тиеш. Начиная с ограждения, включая сворот, информационный системабызны обязательно күрсәтергә кирәк. Вот бүгенге көнгә шундый өмет белән яшибез. Алла бирсә, эшкә ашырылса кирәк дип уйлыйм. Экспонатлар бик күп, 677 экспонат бездә. Бөтенесе дә безгә Владимир Ильич Ленин гаиләсе турында. Сез хәзер усадьбада әнисе ягыннан Бланка, Александр Сергеевич Бланканың усадьбасында хәзер ул сатып алган 1847 елда. Бүтән экспонатлар, фотолар, документлар аларга тапшырылган, әлбәттә. В основном документы, аттестат, свидетельство о обучающей, о свидетельстволар, потом прошениялар инде, менә бөтенесе дә инде, так как Владимир Ленин безгә ссылкага җибәрәләр,
Бүтін документация шуның турында. Әмнә элек бит инде Ленин бик популяр вождь булган русча әйтеп әйтсәк. Менә хәзер сезгә экскурсиягә килгән кешеләр аның белән кызыксынамы? Әллә менә килеп карыйлар да китеп кенә баралармы? Юк, кызыксыналар әлбәттә. Бар, бик кызыксыналар. Төрле яклардан киләләр. Чит илдән киләләр, әлбәттә. Кызыгалар. Балалар бик кызыгалар. Аны бер читтәреп балаларга аңлатырга тиеш. Инде һәрбер кеше менә бездә эшләгән кешеләр инде. Экскурсият була тора, мин менә хәрән телефонда. Кызыгалар, сорашалар, сораулар бирәләр. Аннары ахырында инде экскурсиядә бик кызыгып, бик горурланып китәләр инде. Шундый кеше дөньяда булган икән.